Сәламмесез, хәерле көннәр, мөхтәрәм милләттәшләр. Бүген кабат безнең почтага сезнең мотор зур Чирклей авылына дип юлланган котлау хаты бар. Бүген сезнең авылдашыгыз Нугайбеков Рөстәм Мусеевич мотор туган көнен каршылый. Аның яшьлек таңында килгән күркәм юбилее белән әнисе Фәридә Айсеевна, әтисе Муса Харисович, тормыш иптәше Әлфия Саитовна, балалары Алия һәм Гөлия, Самара шәһәреннән апасы Әлфия, җизнәсе Рафаэль, уллары Раил һәм Камил, Самара шәһәреннән абысы Расим, җиңгәсе Лилия, балалары Рамил һәм Алсу ихластан котлыйлар. Рөстәмебез безнең гаиләдә 35 ел элек 3нче бала булып дөньяга килде. Төпчек булуын аңлап, авыл җанлы булганга да ул үз туган җирен ташламыйча, без әти-әнисе янәшәсендә зур терәк булып калып, бүген гаиләсе белән бик матур яшәп килә. 9 ел элек үзенең гомерлек ярын, яраткан киленебез Әлфияне табып, алар гаилә коралар һәм бүген күпләргә үрнәк булып, 2 кызларын матур тәрбияләп, хөрмәт һәм ихтирам, мәхәббәттә тату яшәп киләләр. Рөстәмебез безнең алтын кешебез. Ул барыбызны да якын күреп, гомердә дә кемнәндер өстен куймый. Ата-ана хакында нык аңлап, кадерләп яши. Энебез безнең тормыш бүләгебез, дип дәвам итә Самара шәһәрендә яшәүче Әлфия апасы. Рөстәм ул кечкенәбез булса да, хәзер тормышыбызда олы урынны яулаган кешебез. Безгә дә, әти-әни безгә дә гел ярдәм итеп тора ул. Аның киң күңелле, олы йөрәкле булуына без бик шатбыз. Рәхмәт кадерлебез, гел шундый туганлыкны белеп яшәгән якыныбыз булганың өчен. Әниебезгә әлхәмдүлилләх хаҗны кылырга да ярдәм итте ул. Бар игелекләрең үзеңә меңләтә олы саваплар булып әйләнеп кайтсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Менә кабат ямьле язлар сиңа, бүләк итә матур гөлләрен. Бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын туган көннәрең. Яздай матур булсын гомер юлың, өметләрең һәр чак аклансын. Янәшәңнән һәр чак җитәкләшеп, саф мәхәббәт, бәхет атласын. Кадерле туганыбыз безнең, туган көнең белән котлап, күңелеңә ямьле яз фасылының чисталыгын, матурлыгын, җаныңа сусауны баса алмас саф мәхәббәт телибез. Мәхәббәт хисенең очы да, кырые да булмасын. Ул татлы тойгыдан мөлдерәмә тулып торсын. Бәхет кояшың мәңгегә балкысын, нурлары җаныңда сүнмәсен, сүрелмәсен һәм түгелмәсен. Иң яраткан матур кошлар сайрасыннар болында. Исән саулык, ак бәхетләр юлдаш булсын юлында. Ак чәчәкләр үссен юлларында, бәхет алып килсен иртәләр. Гел сөенеп яшә, кайгы күрмә, без телибез изге теләкләр. Рөстәм Мусеевич, сезнең гүзәл бәйрәмегез 35 яшьлек юбилеегызга бүләк итеп якыннарыгызның музыкаль котлавы яңгырый. Бәхетле булыгыз. Хөрмәтле радио тыңлаучы дуслар, без тапшыруларыбызны алга таба дәвам иттерәбез һәм хәзер дулкыннарыбызда Вазим Захаров башкаруындагы "Эй замана, замана" исемле җыр яңгырап үтәр. Әйдәгез әле узган заманнарны бергәләшеп искә алыйк. Тормыш куйган сынауларны заманага сылытыйбыз. Дөнья куып тик үзебез ялгыш адым ясыйбыз. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Замананы гаепләми яшик яратып кына, дуслар белән сагышларны бергә таратып кына. Эх, замана, замана, заманага карама, кадерин белеп дөнья
dünyanın mattur yaşarga tırış şul çağında yemni uluturmuş. Ömürler matur uzavul biz bitmirge bulganda Kayın şakta hal bilişip dostlar yanda turganda zamana zamana zamanaga qarama bu qatlavlı dünyada avırlıklarını jingip yaşasın karşak oynap gülüp zamana zamana zamanaga qarama qadrin bilip dünyanın mattur yaşarga tırış şul çağında yemni uluturmuş. Zamana zamana zamanaga qarama bu qatlavlı dünyada avırlıklarını jingip yaşasın qarşap oynap gülüp bu qatlavlı dünyada avırlıklarını jingip yaşasın qarşap oynap gülüp yaşasın qarşap oynap